Күктәни булмас дисең, ошсыз-кырыйсыз күк бит ул. Ә күкнең үзендә гомум төрки тамыр. Хәерле көн, дуслар. Бүген сүзлегебезне К хәрефендә ачтык. Күк сүзе монгол телендәге хок сүзенә тәңгәл, ә казак телендә күк сүзе яшеллек дигән мәгънәгә ия. Спектрда яшел, күк, зәңгәр төсләр янәшә тора. Мөгаен элек кеше күзе аларны айырып та бетермәгән дигән нәтиҗә ясап буладыр. Бу фактка борынгы грек әдәбиятын тикшерүчеләр дә игътибар иткән. Язгы беренче яшеллекне дә күкләм дип атыйлар. Кигәвен һәм күгәрчен сүзләрен ясауда да күк сүзе катнаша. Сибир татарлары телендә, мәсәлән, кигәвен түгел, күгәвен диләр. Күк йөзе гадәттә җиргә каршы куела. Күлтәгин истәлегендәге өстә зәңгәр күк, аста кара җир яратылганда, ике арасында кеше уллары барлыкка килгән дигән җөмлә дә борынгы төркиләрнең карашлары шундый каршы куюга нигезләнгәнен раслый. Кәрлә. Артык тәбәнәк буйлы кешеләрне шулай атыйлар. Бу сүз рус телендәге карлик сүзеннән килә, ә анысы 17нче гасыр урталарында поляк теле аркылы герман теленнән кергән. Карлик сүзе украин, белорус, чех телләрендә дә бар. Алар немец телендәге карал, бәләкәч һәм карл, үсмер егет сүзе тамырыннан дип карала. Рифгат Әхмәтьянов кәрлә сүзен кешекәй мәгънәсендә дип аңлый. Европа мифологиясендә кечкенә буйлы кешеләрнең явызлары да, яхшылары да бар. Алар гадәттә оста һөнәрчеләр була имеш. Кәрлә, король, хәтта кролик сүзе бер үк гаиләдән. Кенәри кыш сары сандугач ул. Татар теленә хан заманында ук Госманлы төрек теленнән кергән булса кирәк. Бәлки Сөембикә теләге белән аның Казандагы бустанына туты кышлар белән бергә Төркиядән сары сандугачлар да алып кайткан булганнардыр. Кем белә? Кенәри кышның ватаны Төньяк Африканың көнбатыш ярлары буенда урнашкан Канар утраулары. Ул заманнарда көнбатыштагы утрауларда эт башлы кешеләр яши дигән легендага ышанганнар. Һәм Европа диңгезчеләре шул утрауларга баргач, эт өргәнне ишетеп, утрауларга Ислас Канариас, ягъни эт утраулары дигән исем биргәннәр. Шулай итеп, сары сандугачның исеме эт сүзенә бәйле булып чыга. Кирпеш төрки сүз. Мәхмүд Кашгари сүзлегенә караганда, төркиләр яндырылган кирпешне ул чакта ук кулланганнар. Кирпешне калыплар белән сукканнар. Татар телендәге кир сүзе гомум төрки кир, ягъни балчык, тузан сүзенә барып тоташа диләр. Кирпеш терминының мәгънәсендә Мурат Аджи кир плюс пеш, ягъни миштән, пиштән чыккан балчык дип аңлата. Шуннан да төркиләр килеп чыкканчы Европа кирпеш дигән нәрсәне белмәгән, кантар таштан яки плинфадан түзү белән канәгатьләнгән. Русларның да борынгы корылмалары бүрәнәдән яки ак таштан булган. Әмма миш сүзе үзүк рус теленнән алынган һәм бу Мурат Аджиның фаразын кабул итәргә комачаулый. Сүзлегебезнең бүген укылган битендә Шәриф Камал шәхесе дә бар. Шәриф Камалны без беренче чиратта Акчарлаклар повесте һәм Матур туганда романы авторы буларак таныйбыз. Матур туганда романын Шәриф Камалның иң әһәмиятле әсәрләреннән дип саныйлар һәм Михаил Шолоховның күтәрелгән чирәме белән бер рәткә куялар. Сүз уңаеннан поднятая целинаны татарчага тәрҗемә итүче дә нәкъ Шәриф Камал. Ә хәзер аның шәхесе белән танышыйк. Шәриф Камал мулла гаиләсендә туган. 16 яшендә әтисе белән ачуланышкач, Шәриф Петербург-Казан тимер юл төзелешенә барып урнаша. Соңрак Истанбулга педагогика институтына укырга керә. 2 курстан соң Каһирәгә килеп, андагы университетның ирекле тыңлаучысы була. Украинадагы күмер шахталарында да, Каспий диңгезе буендагы балык промыслларында да хезмәт итә. Рәсәйгә кайткач мөгаллим булып эшли, мәкаләләр, шигырьләр яза, тәрҗемәләр ясый. Закир Рәмиев чакыруы белән Шәриф Камал Ырымбурга килә. Анда Рәмиевлар чыгарган Вакыт матбагасында эшли. Акчарлаклар да революцияга кадәрге татар комедиясының өлгесе булып саналган Хаҗи әфәнде өйләнә пьесасы да шушы елларда языла. 1925 елда Шәриф Камал Казанга килә. Аның биредә язган әсәрләре соцреализм рухында.
Минем исә язучының кыска хикәяләренә игътибар юнәлтергә киңәш итәсем килә. Шәриф Камалның «Уяну», «Буранда», «Сулган гөл» һәм башка кыска хикәяләре бәлки язучының иҗаты шулардан башлангангадыр, яңа сулышлы, җыйнак һәм тирән. Язучы тормыш төбендәге газапланучыларга да җитди мөнәсәбәтен күрсәтә. Аларның халәтен, кичерешләрен җентекләп тасвирлый. Шул ук вакытта табигать образына да зур игътибар бирә. Шушы киңәш белән сүзлегебезнең К хәрефе төшерелгән бите ябыла. Ә мин Резеда Саляхова киләсе бит ачылганга кадәр сезнең белән саубуллашам. Әлеге тапшыру Адлер Тимергалинның Миллият сүзлегенә нигезләнеп эшләнде. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.